Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгенге программада ярты ел эчендә Әлмәт районы юлларында 40 юл транспорт һәлакәте теркелгән, 6 кеше үлгән һәм 48 кеше зыян күргән. Узган ел белән чагыштырганда бу күрсәткеч 30%-ка югарырак. Каракүз фильм кинофестивале 30 июльдан 3 августка кадәр 2 мәйданчыкта, Әлмәт иҗтимагый үзәгендә һәм креатив процесслар фабрикасында узачак. Барлыгы 28 фильм күрсәтелә. Әлмәткә Бердәм Россия берләштерә автобус марафоны килде. Катнашучылар үзләренең сайлау алды программасы турында сөйләделәр. Ярты ел эчендә Әлмәт районы юлларында 40 юл транспорт һәлакәте теркелгән, 6 кеше үлгән һәм 48 кеше зыян күргән. Республика буенча чорда 1347 авария булган. Узган ел белән чагыштырганда бу күрсәткеч 30%-ка югарырак. Еш кына юл транспорт һәлакәтләренә каршы як полосага чыгу, тизлек режимын үтәмәү яки куркынычсызлык каешларын бәйләмәү һәм руль артында арыган килеш йөрү китерә. Ярты ел эчендә юл йөрү кагыйдәләрен бозу аркасында Татарстан юлларында 60 кеше һәлак булган. Обгон является наиболее сложным и опасным маневром. В местах, где он запрещен, это сделано в целях безопасности, так как участок дороги не подходит для его совершения. В местах, где обгон разрешен, необходимо убедиться, что полоса движения свободна на достаточном для обгона расстоянии. И в процессе обгона он не создает опасность для движения и помех другим участникам дорожного движения. Идеальные условия для обгона, когда на встречной полосе отсутствует другой транспорт. Җәйге чорда юл транспорт һәлакәтенә еш кына велосипедчылар һәм самокатларда йөрүчеләр юлыга, шәхси чараларында йөрергә яратучыларны шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә сорыйлар. Пересекать дорогу по пешеходному переходу, садясь с велосипеда и ведя его рядом. При этом обязательно используйте защитную экипировку. Обозначайте свое средство при передвижении всевозможными световыми устройствами. И сами будьте заметными для водителей. Используйте светоотражающие элементы. Республика буенча җәяүлеләр белән 363 юл транспорт һәлакәте теркәлгән, 20 кеше һәлак булган, шуларның 5-се балалар. Уважаемые родители, не допускайте детей к управлению транспортными. Задумайтесь о последствиях, к которым могут привести такие опасные игрушки. Автоинспекторлар ел сайын үз тәкъдимнәрен үзгәртмиләр, җәен игътибарлырак булырга, руль артына арыган килеш утырмаска өндиләр. Шулай һәркем полициягә исерек машина йөртүчеләр турында хәбәр итә ала. Моны ЮХИДИ дежур частина шалтыратып яки аноним телеграм ботына юллап була. Баланы балалар йортына җибәргәме яки аны үзләренә тәрбияләргәме? Мондый сайлау баласыз өлкән пар алдына куела. Аларга яңа туган бала ташлап китерәләр. Бу күк баласы кинокартинасының сюжеты ул Каракүз фильм кинофестивалендә ачты. Бул кепин чалымада өсүп жетет. Уагында арзан алып турмун. Азыр мунун кымбат. Кемдер өлкән парга 6 айлык малай калдырып китә. Аны балалар йортына җибәрергә җыеналар, ләкин анда балаларны эчке ыгзаларын алыр өчен сатуга тапшыралар дигән сүзләр ишетәләр. Шулай итеп баланы үзләренә калдырып тәрбиялиләр. Режиссер Асель Жураеваның Күк баласы фильм Каракүз фестиваленең кино күрсәтүләре сериясын ачты. Премьерасы Әлмәт иҗтимагый үзәгендә узды. Не знаю, как у нас получилось, у нас не было таких грандиозных ресурсов, но мы это все делали с любовью. И поэтому я надеюсь, что вот эту любовь вы почувствуете каждый день, приходя на показы, и, конечно, смотря картину «Дитя небес». Барлыгы 28 фильм күрсәтеләчәк. Тамашачылар ошаганы өчен тавыш бирә ала. Кинокартиналар арасында 3 номинациядә җиңүче билгеләнәчәк. Каракүз фильм кинофестивале 30 июльдән 3 августка кадәр 2 мәйданчыкта, Әлмәт иҗтимагый үзәгендә һәм креатив процесслар фабрикасында узачак. Әлмәткә Бердәм Россия берләштерә автобус марафоны килде. Катнашучылар үзләренең сайлау алды программасы турында сөйләделәр һәм 5 елга эшләренең өстенлекле юнәлешләрен билгеләделәр. Партия кандидатларының җирле халык белән очрашуы Нефтче мәдәният сараенда узды.
Действительно, поддержка ребят, которые сегодня находятся в зоне специальной военной операции, это приоритетная тема работы не только для нас, но и для большинства депутатов. Очрашуның иң мөһим мәсьәләләренең берсе хәрби хезмәткәрләргә ярдәм итү. Шәһәрдә үзебезнекеләрне ташламыйбыз дигән ирекле штаб эшли. Аның эшчәнлегендә гаиләләргә ярдәм итү, социаль һәм көнкүреш проблемаларын хәл итү, шулай ук гуманитар ярдәм күрсәтү. Бу вакыт эчендә штаб тарафыннан 40–45 миллион сум акча җыелды. Бу предприятиеләр, учреждениелар һәм битараф булмаган шәһәр халкы ярдәме белән. Медицина сыйфаты турында да сөйләштеләр. Биредә төп күрсәткеч гомер озынлыгы. В целом в республике мы живем на где-то 1,5 года дольше, чем в Российской Федерации. Это немного. В абсолютных цифрах где-то порядка 74 в Татарстан. И нужно достичь результатов по национальным проектам 78 лет. Соңгы 5 елда республикада зур эш башкарылды. Милли проектлар, республика һәм муниципаль программалар тормышка ашырыла. 40% бюджетных доходов – это труженики Юго-Востока республики, компания «Татнефть» вместе с переработкой. Это очень серьезная цифра, которая позволяет развиваться республике в целом очень динамично и является одним из лидеров России. 2024 елның 8 сентябрында бердәм тавыш бирү көнендә Татарстанда 7-нче чакырылыш Республика Дәүләт Советы депутатларының сайлаулары узачак. Татарстан парламенты 5 елга сайлана һәм 100 депутаттан тора. Лениногорскида яшәүчеләр мошенникларга 3,5 миллион сум акча күчергәннәр. Кырыгалдалар 2 хатын-кызны СМС буенча килгән кодны әйтегез схемасы буенча алдаганнар. Зыян күрүчеләр аферистларга мәгълүматны хәбәр итә һәм җинаятьчеләр шулай итеп шәхси мәгълүматларга күрү мөмкинлеген ала. Нәтиҗәдә зыян күрүчеләрнең берсе 2 миллион сум югалтқан, икенчесе 1,5 тирәсе. 2 очрак буенда да мошенниклык маддәсе буенча җинаять эшләре кузгатылган. Ичке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре сим-карталарның файдалану килешүләренең вакыты шикләнмәгән булуы турында искә төшерә. Әгәр сезгә телефон аша аны озайтырга тәкъдим итсәләр, шунда ук трубканы куярга һәм мошенниклар белән сөйләшүне дәвам итмәскә кирәк. Ленин төзүчеләр җир асты җәяүлеләр кичүендә ремонт эшләрен сентябрь аенда тәмамлау планлаштырыла. Бу хакта район башлыгы үзенең Telegram каналында хәбәр итте. Хәзерге вакытта Болдыр янында реконструкция эшләре алып барыла. Уңайлы булсын өчен җир өсте җәяүлеләр кичүе янында махсус билгеләр урнаштырылган. Әлмәттә 2-нче Аулак театр фестивале узды. Биредә илнең 4 шәһәреннән торган труппалар җыелды. Бу Әлмәтне һәм Казанны исәпкә алмыйча 3 көн эчендә артистлар 5 спектакль күрсәттеләр. Это, на мой взгляд, самый иммерсивный фестиваль в рамках фестиваля «Каракуз». 2-нче театр фестивален шартлы рәвештә Адашлар фестивале дип атарга була. Ул оештыручылар Аулак исемен йөртә. Аны Казаннан Мон театры майданчыгының Мон спектакле ача. Катнашыр өчен Екатеринбург, Санкт-Петербург, Новосибирск, Мәскәү һәм Казан коллективлары килде. Спектакли на самом деле все по темам и по художественному оформлению разные. Очень сложно сказать, какие они. Где-то есть спектакли только на 25 людей на коми-пермяцком языке. Есть спектакли, где мы в самом конце будем танцевать, и это будет такая дискотечная форма. Фестивальда халык колориты өчен Пермьнең Нихмат театры артистлары җаваплы. Филолог һәм булачак педагог Дарья Калина 2024 елдан сәхнәдә, яңа уку елында ул яңа роль башкарачак. Вся моя жизнь так или иначе подталкивает меня к тому, чтобы начать говорить о коми-пермяках, о своей национальности и показывать свою идентичность. Казан артистлары тамашачылар өчен телевизион комедиясы жанры буенча спектакль куйдылар. Ты вот это хорошо всем своим нутром чувствуешь. Вот от кончиков пальцев до самой макушки, понимаешь? Һәр комедиядагы кебек үк финалы бәхетле. Театрлар бәйрәме 3 көнгә сузылды. Фестиваль дәвамында лекциялар һәм мастер-класслар да узды.
Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.